Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz hadis derslerini devam etamiz. Hem sabırlık turunda indi biz ötken dersni tamamlagan. Bugün яңа бүлеккә керәбез. 4нче бүлек. Сыдык дип атала инде. Сыдык ул турыдан-туры аны тәрҗемә итәбез икән. Ул дөресен генә сөйләү дип тәрҗемә ителә инде. Алай синонимнарга килсәк, без аны тугрылык дип тә әйтә алабыз. Дөрестлек, хаклык, ягъни ялганламау. Менә бу була сыдык. Ягъни безгә аны аңлар өчен шушы төрле мисаллар белән инде аңлатырга кирәк. Тагын да шушы сүзнең мәгънәсенә җитер өчен, мәсәлән, кеше һәр вакытта да дөресен генә сөйли икән, беркайчан да ялганламый икән. Аңа сыдык диләр, шулай бит? Сыдык, ягъни ул һәр вакытта да дөресен генә сөйләүче. Һәм безнең ислам динендә дә менә һәр вакытта да хаклыкны гына дөресен генә сөйләргә кирәк. Ялган сөйләү ул инде хәтта 200-леккә дә китергә мөмкин. Чөнки ни өчен 200-лек кеше диләр? Мунафиклар диләр бит инде, шулай бит. Ул бер кешегә дөресен сөйли, икенчесенә барып ялганлый. Динебездә инде ул тышкы яктан үзен мусульман, мин Аллаһка ышандым ди. Әмма эчке ягында, калбендә, күңелендә аның ялган ята. Ышанмау, башка кешегә барып шушы диннән көлү. Шуңа да менә бу сөйләгән сүзең дөреслеккә туры килә икән, син инде сыдык, ягъни дөресен генә сөйләүче, сыдык белән сөйләүче. Мәсәлән, бүген безнең шимбә көне икән, әгәр дә син чынлап та шимбә көн дисең икән, син сыдык, дөресен сөйләгән буласың. Менә бүген шимбә көн булып син инде юк, бүген дүшәмбе дисең икән, димәк син хаклыкка каршы килгән буласың, син дөресен әйтмәгән буласың. Һәм шуңа да менә динебез бигрәк тә бүгенге көндә бик тә актуаль. Чөнки ялган дөньясында яшибез, шулай бит. Безгә һаман ялганны агызып торалар колакларыбызга, күзләребезгә, телевизорлардан, интернетлардан. Шулай бит инде кеше сүзендә шушы ялганлык белән без агуланып бетеп, без аны үзебездә инде аермый башладык, кая ялган, кая хаклык, шушы ялганны да белер-белмәс таратабыз инде кызганычка каршы. Әмма шуңа карамастан, нинди генә вакыт, нинди генә чор, нинди генә ситуация булмасын, мусульман кешесе, әгәр дә ул Аллаһка ышана икән, кыямәт көненең булачагына инанса, ул хаклыкны гына сөйләүдә нык булырга тиеш. Чөнки шулай булмаса, ул шушы ялган белән калганнарны да агулап, үзе дә агуланып, дөньясына да, ахиратына бик каты зыян китерәчәк. Менә Имам Ан-Навави дә шуңа күрә менә бу бүлеккә кергәнче, бу бүлекнең хәдисләрен сөйләгәнче иң беренче 3 аят китерә. Аннары инде хәдис килә. Монда да Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсе 119 аятында чакыра: "Я әйюһәлләзина аману". Эй иман китерүчеләр, карагыз, эй мусульманнар дими, иман китерүчеләр ди. Ягъни чынлап торып, менә бу иман, менә бу Аллаһка ышану, инану бер шиксез күңелләренә кергән икән, чынлап торып ышандылар икән, Аллаһ та шуларга мөрәҗәгать итә. Чынлап торып ышанучылар, чынлап торып Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучылар, кыямәт көненең булучагына ышанучылар ди. Аллаһтан куркыгыз ди. Аману я юһәлләзина аману тақуллаһ. Аллаһтан куркыгыз ди, тақвалы булыгыз ди. Һәм нәрсә ди? Ва куну ма'ас-садиқин. Һәм дөреслекне сөйләүчеләр белән, хаклыкны сөйләүчеләр белән генә, тугры кешеләр белән генә ди, бергә булыгыз ди. Ягъни дус булыгыз ди. Ягъни менә монда да Аллаһ Тәгалә чакыра, без ялганчылар белән, 200-лек кешеләр белән, һәр вакытта да күп итеп ялганлый торган кешеләр белән дус булмаска, алардан ерак булырга бурычлы бит. Чөнки Аллаһ Тәгалә шуңа чакыра. Һәм инде үзебезгә дә һәр вакытта да дөресен генә сөйләүчеләрдән булырга кирәк. Менә бу аятта шуңа чакыра. Ягъни әйткән сүзләребез, гамәлләребезгә һәм менә шушы
сүзләребез гамәлләргә туры килергә тиеш. Менә монда да шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шул дөреслек сөйләүчеләр белән булыгыз ди. Һәм шулай ул дөреслегебез, ул сөйләгән сүзебез күңелдә ышанган нәрсәләргә дә туры килергә тиеш. Әгәр дә без әйтәбез икән, кыямәт көненә ышанырга кирәк, чынлап торып сиңа чын күңелдән ышанырга тиешсең. Әгәр дә шушы ышанам дип әйтеп, күңелеңдә ышанмыйсың икән, кешеләрне ялганлыйсың икән, димәк инде син шушы хаклыкта булучы, хаклыкка өндәүче, дөресен сөйләүчеләр белән берничектә була алмыйсың. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай Әхзаб сүрәсендә дә мөэминнәрне сыйфатлагач, иң зур әҗерләр вәгъдә ителгәч, кемнәрне әйтә? Вас-садиқин вас-садиқат дип, дөреслекдә ди, дөрес сүз генә сөйләүче ирләр һәм дөрес сүз генә сөйләүче хатыннар өчен ди, Аллаһ Тәгалә аларга ди бик зур әҗр-савап һәм гөнаһларыннан ярлыклауны әзерләгән. Әгәр дә без кыямәт көнендә уңышка ирешәсебез килә икән, Аллаһның гафу ителүенә һәм инде шушы әҗр-саваплар белән Аллаһның рәхмәтенә ирешеп җәннәткә керәсебез килсә, Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсәдә? Шушындый зур фазилат, гөнаһлардан гафу ителү, зур әҗрләр әзерләнгән кемнәргә ди? Дөресен сөйләүче хатын-кызларга яки ирләргә ди. Шуңа да менә бу аят чакыра безне нишләргә? Һәр вакытта да инде әйткән сүзләребезгә тугры булып, нинди генә ситуациядә калсак та тырышырга, дөресен генә сөйләргә. Чөнки әгәр дә без дөресен сөйләмибез икән, ялганчы инде ул Аллаһ Тәгалә яратмаган, сөймәгән гөнаһларның берсе. Менә монда да Аллаһ Тәгалә шуңа да мактый, кемнәрне риза була, ярата, кемнәр инде һәр вакытта да дөресен сөйлиләр. Һәм 3-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Фәләү садақуллаһ лакана хайран лахум" ди. Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә каршында ди тугры сүзле, дөресен генә сөйләүче булсалар ди, ягъни әйткән сүзләре, кылган эшләренә туры килсә ди, әлбәттә ди, бу аларның үзләре өчен хәерлерәк булыр иде ди. Монда да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Мөхәммәд сүрәсенең 21-нче аятында әйтә: дөресен генә сөйләсәләр ди, алар өчен хәерлерәк булыр иде ди. Менә без үзебезгә хәерлелек телибез икән инде, нишләргә тиешбез? Һәр вакытта да дөресен генә сөйләргә. Менә бу мөмкиндә ул бик тә авыр, чөнки әйтәләр бит инде, ялганламыйча торсаң, әгәр дә дөресен генә сөйләсәң, син әзрәк кенә акылга загыйф дип тә әйтеп куярга мөмкиннәр. Син бу дөньяда яши дә алмыйсың дип, әгәр дә дөреслекне генә сөйләп яши алмаса, Аллаһ Тәгалә моны әмер итмәс иде. Әмер итте икән, таләп итә икән һәм уңышка ирешәсез ди икән, димәк, моның белән яшәп була. Нинди генә авыр чор булуга карамастан. Һәм менә монда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ялгыш Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дә беренче хәдисе килә, шушы ялганлауның нинди зур фазилат икәненә. Ул да булса Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә: "Инна сидқа яһди иләл бирр", дөреслектә ди, бу дөресен генә сөйләү ул бир, ягъни бир ул тақвалык дип тә тәрҗемә итеп була, күп хәерлелек дип тә тәрҗемә итеп була. Әл-бир, ягъни дөресен генә сөйләү менә ул тақвалыкка, хәерлелеккә китерә ди. "Ва иннал бирра яһди иләл җанна", менә бу тақвалык ди, хәерлелек ди, ул җәннәткә илтә ди. "Ва инна ар-раҗула ла ясаддуқу хатта яктубу индаллаһи сиддиқан" ди. Нәрсә ди? Һәм кеше ди Аллаһ каршында ди хаклык иясе булып язылганча хәтлек ди, хакны сөйләр ди, дөреслекне сөйләр ди. Һәм шулай капма каршысын әйтә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Ва иннал казиба яһди иләл фуҗур", ялган ди, бузыклыкка китерә ди, гөнаһка китерә ди. Һәм "Ва иннал фуҗур яһди илән нар", менә бу бузыклык ди, гөнаһлар ди, җәһәннәмгә илтә ди.
وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا ди. Һәм нәрсәдә? Һәм кеше дә Аллаһ каршында үтә ялганчы булып та язылганча хәтта ялганнар ди. Менә бу хадис инде күрсәтә, хәтта менә бу дөресен генә сөйләү җәннәткә илтә ди, хәерлелеккә илтә ди, тәкъвалыкка ди. Аның капма каршысы ди, һәм әле Аллаһ каршында сиддык, дөресен генә сөйләүче дип язылып куйыр ди. Әгәр дә кеше тырышы икән, бер кайчан да ялганламаска инде, ул Аллаһ каршында нишләй? Сиддык дигән дәрәҗәгә ирешә. Без һәм инде ахыры ул җәннәт. Безнең бит инде мусламаннарның төп максаты ул җәннәткә керү. Ул Аллаһның ризалыгына ирешү. Аллаһның шулай яратуына ирешү шулай бит. Шуның өчен инде Аллаһ Тәгалә дә әмер иткән һәрбер кешегә Аллаһның газабыннан сакланырга һәм җәннәтенә керергә тырышырга. Һәм без дә һәр вакытта да дуаларыбызда сорарга тиешбез: Раббым, Алла үзенең газабыннан, җәһәннәмнән сакласаң иде һәм җәннәткә кертсәң инде дип. Имран сүрәсе 185-нче аятында Алла Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит: "Куллу нәфсин зайқатул маут", һәрбер кеше ди үлем ачысын татыячак ди. Һәрбер кеше ди бер кемдә ди нинди миллиард миллионнар булмасын ди, үзен ди нинди генә операция ясап та ди, бу дөньяда калдыра алмаячак ди. Һәрберсе китә. Миллиардерма, триллионерма, бөтенесе. Чөнки һәрбер нәфес, һәрбер кеше ди үлем ачысын татыячак ди. Һәм нәрсә ди? Ва иннама туаффуна уҗурахум яумал қиямah ди. Һәм һәрбер кеше кыямәт көнне әмәлләренә карата нәрсәләрен алачак, әҗерләрен алачак. Ягъни гамәлләренә карата хисап кылыначак. Фәмән зухзиха анин нари ва духилал җанна фақад фаза ди. Һәм кем инде ди җәһәннәмнән кутылып, җәһәннәм газабыннан ерак булып, җәннәткә кертелсә ди, дөрестлектә ул кеше ди уңышка ирешә ди. Менә безнең өчен зур уңыш. Менә безнең өчен хакыйкый уңыш. Biz уйлыйбыз, уңыш ул менә бу дөньяда Мерседеста йөрү, 3-4 этажлы йортта, коттеджда тору, 300-400-500 мең миллионнар акча эшләү, без уйлыйбыз аны уңыш дип. Ул вакытлыча уңыш бу дөньяда. Әмма хакыйкый уңыш түгел. Хакыйкый уңыш үлгәннән соң җәннәткә керү. Кыямәт көнендә хисабыбыз җиңелчә үтеп, Аллаһның газабыннан имин булып җәннәтле булу. Менә бу хакыйкый уңыш, менә бу мәңгелек, менә бу безнең максат. Әмма ди, менә без кызыга торган инде, Аллаһ Тәгалә карагыз Коръәндә нәрсә ди? Ва мал хаятуд дөнья илля матаул гурур ди. Әмма дөнья ди, менә бу дөньяның матурлыгы ди, гүзәллеге ди, дөнья тереклеге ди. Кешеләрне алдаудан башка бер нәрсә дә түгел ди. Бу нәрсә дә инде дөньяга нык бирелгән кеше дә инде ахирәткә бер ничектә әзерләнә алмый ди Алла Субханаһу ва Тәгалә. Ягъни менә бу чынлап та бу аят күрсәтә, менә бу дөнья бер горурлану, мактану гына җире ди. Карагыз, хәтта аятта да әйтә, шушы үлемнән соң килә, дөнья белән алдаланмаска. Без кызганычка каршы инде алдаланабыз. Алдалану гына түгел. Без әле үзебез алдаланып калганнарны да шушы дөнья белән алдалануга чакырабыз. Уңыш дип, шушы акча гына, шушы үзенне генә күрсәтү, бар дөньяга таныту, күп итеп акча эшләү генә без уңыш. Без бит кешене дә шуның белән чагыштырабыз. Әгәр дә яхшы машинада йөри, күп акча эшли икән, машалла, уңышлы кеше дип, зур дәрәҗәгә ия булган кеше дип. Ул ялганчы булса да, ул анда zulm кылучы булса да, ул анда кешелеклек сыйфатларын югалткан булса да, без аны белән дус булырга омтылабыз шулай, чөнки акчасы күп. Чөнки аны бөтенесе белә, бәлки проблеманы чишергә ярдәм итә. Теге гади генә тормыш итә, гади генә машинада йөри, күп акча эшләми, әмма ул кешелекле, дөресен генә сөйли, кешеләргә ярдәм итәргә тырыша.
кешелеклек сыйфатлары да бар, ярдәмчел дә, әмма аның белән бик якын арада йөрергә тырышмыйбыз. Ни өчен? Чөнки безнең күзлектә ул уңышка ирешкән кеше түгел. Ул бер русча әйтсәк, отсталый, артта калган, шундый бер мескен кеше. Теге менә шундый ятсыз ашак кеше булса да, акчасы булгач, төрле связьлары булгач, ул безгә якынрак күренә. Безгә ярдәм итер, аның янында йөрү бер престиж, шундый бер зур дәрәҗә дип Әмма кабергә кереп яткач, бик күнәчәкбез. Шундый кешеләр белән шундый максатлар куянга, әмма җәннәтне, Аллаһның ризалыгына ирешү, шундый әдәп әхлаклы кешеләр белән йөрү. Менә шунда булган икән хакыйкый уңыш һәм җәннәткә омтылу. Хакыйкый дөрес максат булуын без аны аңлаячакбыз. Һәм бу тугры булу, эшкерсезлек күрсәтү, һәрвакыт дөресен генә сөйләү, әйттек бит инде, сыйдык дидек. Сыйдык дәрәҗәсенә ирешү бу инде икенче бер дәрәҗә. Чөнки бит дөресен сөйләп була, кайбер вакыт ялганны да кертеп алып була, шулай бит. Әмма икенче дәрәҗә сыйдык. Безнең Абу Бакр ас-Сиддык, бар бит сахаба, Абдулла ибн Усман ибн Аби Кухафа, шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иман китергән кеше. Чөнки ул һәр вакытта да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ышанган, һәр вакытта да дөреслекне сөйләгән, бер качан ялганламый. Шул Абу Бакр Сиддык, ягъни дөресен генә сөйләүче. Бу икенче зур дәрәҗә, һәр вакыт дөресен генә сөйләүче. Һәм һәр вакытта дөресен генә сөйләүче җәннәттә дә шундый зур дәрәҗәле пәйгамбәрләр белән, шаһидләр белән, салихиннар белән бер дәрәҗәдә булачак. Ничек Ниса сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә бит: وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Ниса сүрәсе 69 ялгыш әйттем. Нәрсәдә? Кемдә Аллаһка һәм Расулына да итаат итсә дә, андый мөэминнәр, андый мусламаннар да инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан нигъмәтләндергән пәйгамбәрләр һәм һәр эштә дөресен генә сөйләүче сиддиклар, Аллаһ юлында көрәшеп инде шаһид булганнар белән һәм салихиннар, изге гамәлләр кылган кешеләр белән, шундый бик затлар белән җәннәттә бергә булырлар ди. Һәм шушы дүрт төрле зат, дүрт төрле кеше белән юлдаш булуды ни күркәм, ни хуш юлдыр ди. Бу аятта күрсәтә, шушы дөресен генә сөйләгән кеше нинди зур дәрәҗәгә ирешә. Шаһидләр белән, салихиннар, пәйгамбәрләр белән зур дәрәҗәгә ирешә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм икенче бер хәдисендә әйткән бит: "Иякум вәл-кәзиб", теге ялганнан ерак булыгыз ди. Ягъни кисәтәм сезне ялганнан ди. Чөнки ялганнан саклансаң гына ди, син уңышка ирешәсең ди. Шуңа күрә бу бигрәк тә бу көндә инде төрле хәбәрләр укыйбыз бит инде. Хәтта менә кызганычка каршы менә киң таралган әйбер мәзәкләр, анекдотлар сөйлә безнең динебездә менә ялган белән кеше көлдерү шулай ук безнең зур гөнаһлардан санала. Без беләбез теге анда чапайлар турында име, еврей, урыс, грузин очрашкан һәм шулай булган дип тә сөйлибез. Чынлап та ул булмаган, әмма без аны булган кебек сөйлибез. Ягъни без беләбез аны ялган икән, уйлап чыгарылган. Әмма кешенең күңелен күтәрү өчен, көлдерү өчен без аны сөйлибез. Әйе, ислам динендә күңел ачарга, кешенең кәефен күтәрергә, кызыклы хәлләр сөйләү, кызыклы вакыйгалар сөйләү рөхсәт ителгән, проблема юк. Әмма ул хакыйкатьтә дә чынлап та булган вакыйгалар булса, чынлап та булган хәлләр булса сөйләргә ярый. Кешене көлдерер өчен, кешенең күңелен ачар өчен. Әмма уйлап чыгарып, ялганлап кеше көлдергә ярамый. Шуңа күрә дә менә бу хәтта шаятканда да, әгәр дә беләбез икән, бу анекдот чынлап торып булмаган.
чынлап та бердән еврей грузиннар очрашмаган, моны сөйләүдән сакланырга кирәк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху кисәттә Абу Дауд җыентында килә торган әдәп бүлегендә шушы ялганны тагын да көчәйтеп нәрсә диде? Вайлун лилләзи яхаддису фаякзиб лидхака бихи ком вайлуллаху ва вайлуллаху диде. Үкенеч кайгыды шундый кешегә ди, кешеләрне көлдерер өчен нәрсә ди? Ялганны ди. Ни үкенеч андый кешегә ди. Карагыз, менә бу хадис укыта кешеләрне көлдерү нияте белән ялганласа. Әлхәмдүлилләh, теге хаклык белән дә кешенең күңелен ачып була. Чөнки тормышыбызга караса, бик күп кызык вакыйгалар бар. Булай бит, шундый. Я онытылып дибин, я ялгышып инде, я үзебезнең теге акылсызлык белән инде теге шундый кызыклы маҗараларга очраган вакытлар була. Шуларны да сөйләп, кешенең күңелен ачып көлдереп була. Әмма хадис кисәтә, әгәр дә булмаган нәрсәне сөйлибез икән, кеше көлдерү нияте белән, менә бу бик күп комедиялар, аншлаглар анда җыентыгы пельменнәр, нәрсәләр, уральский пельменилар, ниләр бик күп шундый нәрсәләр. Моннан сакланырга кирәк. Чөнки күбесе выдуманный, уйланып чыгарылган иде. Уйланып чыгарылган мәзәкләр белән анекдотлар сөйләү катгый тыелган, зур гөнаһларга керә, чөнки вайлуллаху ни үкенеч, ни кайгы ди мондый кешегә ди. Күрә ялган нинди генә формада булмасын, зарур харам булып кала. Хәтта кешене көлдерү нияте белән. Күрә кеше көлдерсәк, сөйлисебез килсә берәр мәзәк, ул чынлап та тормышта булган булырга тиеш. Әмма эш вакытта гына кайбер галимнәр әйтте, ялган ярый рөхсәт ителә диде. Бу Муслим җыентыгында килә торган хадистә ул узун хадисны Умму Кульсумнан риваят кылына инде. Ул әйтә, менә кешеләр белән сөйләшкәндә беркемгә дә рөхсәт итмәгән иде Пәйгамбер саллаллаху теге ялган кылырга, әмма ди сугыш вакытында ике кешене дуслаштырыр өчен һәм ир белән хатынны татулаштырыр өчен ялган рөхсәт ителгән дип. Әмма кайбер галимнәр әйтте, монда да ялганлау түгел ди, ә шушы чиракта тәүри кылырга рөхсәт ителгән ди. Ягъни сугыш вакытында ике кешене дуслашырга һәм хатын белән ирне. Бу инде хилафира мәсьәлә галимнәр арасында. Кайберсе турыдан-туры әйтәм да, ялган рөхсәт ителгән ди, өч төрле сугышта хәйләләү, ике дусны дуслаштыру һәм ир белән хатын. Тәүрия нәрсә ул? Мәсәлән, кешегә син сорый бер сорауны, син анда бардыңмы дип инде теге хатыны иреннән сорый. Ул әйе бардым ди, әмма ул анда барганны әйтми, икенче җиргә барганны теге хәйләләп әйтә, тәүрия кыла. Мәсәлән, икенче төрле мисал, яки мәсәлән, бит инде кешенең син мине яратасыңмы ди. Шулай бит. Тәүрия кыла, ничек итеп хәйләли? Әйе, яратам ди, әмма ярата. Оннан, мәсәлән, аның берәр уңай сыйфатын. Мәсәлән, тәмле итеп пешерә, шулай бит. Шушы пешергән тәмле ризыкларны ярата. Әйе, мин сине әлбәттә яратам, мәсәлән, бигрәк тә тәмле ризыкларны шулай итеп хәйләләп киреп китә, ягъни тәүрия кыла. Бер сүзне әйтә, әмма имеется в виду икенчегә ниятләп. Әмма әйткәнемчә, монда инде галимнәр арасында хилафи мәсьәлә, разногласия русча әйтсәк инде. Чөнки бер төркем галим әйтте, монда ачыктан-ачык ялганлау сугыш вакытында ярый. Кешене дуслаштырган ике кардәш талашты, дуслашты, дошманлашты икән, син әйтәсең. Менә ул синең турында шундый яхшы сүзләр сөйли, сине мактый, икенчесенә барып шундый сүзләр әйтәсең. Сине шундый мактый, шундый инде хөрмәт итә, син белән дуслашасы килә дип. Хәтта алар әйтмәделәр. Әмма бу кардәшләрне, мусульманнарны дуслаштырыр өчен рөхсәт ителә ди. Шулай ир белән хатынны, мәсәлән, бер гаилә дуслаштырган ниятли дә, ире бара, ирене әйтә, ул синсез тора алмый ди, ул бик күңелсезләнеп, теге төшенкелектә, депрессиядә ди, давай дуслашыгыз инде, хатыны барып хатынына әйтә, шулай ди. Ягъни дуслаштыру нияте белән. Монда да
Галимнәр әйтә, турыдан-туры ялган булмыйча, теге бер сүз әйтәсең, әмма икенчене ниятлисең икән, говоришь одно, имеешь в виду другое дип, шундый теория кылсаң, барыбер хәерлерәк ди, чөнки ялганнан инде сакланыр өчен инде. Менә бу булды ялганга карата кайбер мәсьәләләр, әмма тагын да әле куркынычы бар, ялган белән кеше малын ашау. Мәсәлән, кеше шуң хәтлек эшләде икән, син ялганлап аның берәр теге эшен киметәсең, үзеңә акчасын үзләштермәкче буласың. Яки эшләмәде, эшләде дип язып артыграк акча заводтан, фирмадан, эштән алдыртмакчы буласың. Ягъни кеше малына керү ялган аша. Бу шулай зур гөнаһлардан моннан сакланырга кирәк. Ягъни ялган аша нәрсә генә эшләнмәсен, бу ислам динендә инде харам булып тора, катгый зур гөнаһлардан булып тора. Чөнки ялган аша кешенең намусын пычрату, кешенең кесәсенә керү, кешегә ялган аша zulmлык кылу, бу зур гөнаһлардан моннан сакланырга кирәк. Һәм инде мусульман кешесе менә шушы хадислар белән, аятлар белән инде коралланырга, дәлилләнергә тиеш ялганламас өчен. Әйе, әйтсәк тә, бу дөньяда ялгансыз ничек яшәү авыр булса да, без тырышырга тиешбез эшләр өчен, шушы ялганнан сакланыр өчен. Калган дәресләрдә шушы дөреслекне сөйләү, ялган турында бүтән хадисләрендә алырбыз. Бүгенге дәресләрдә шушылар җитеп торыр. Әле монысы белән дә тормышыбызда кулланып яши алсак, бик каты хәерле тормышыбыз нурланыр. Аллаһу Тәгалә безгә тәүфыйк хидаят берсен, шушы аятлар, хадислар белән инде яшәргә, һәр вакытта да дөресен генә сөйләүче булырга. Дөньяда ялган белән дөнья ялганга тулды, ялганны ашап, эчеп, тукланып, шуның белән агуланып яшәсәк тә, безгә барыбер шушы чын хакыйкый мусульманлыкны, иманны сатмаска кирәк, барыбер ни генә авыр булмасын, дөреслекне сөйләргә, хаклыкка чакырырга, үз сүзебезгә, үз гамәлләребезгә тугры булып калырга, һәр вакытта да дөресен сөйләргә Аллаһу Тәгалә ныклы иман, тақвалык бирсә иде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду илля анта, ва астагфирука ва атубу илейк.